Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лиана Ганиева. Бүгенге программада тиз йөгерү һәм картаны уку я спортчылар өчен генә түгел, барлык катнашучылар өчен дә мөһим күнекмәләр. 30дан артык кеше шарлавыклы буаларда хәрби спорт ориентлашуы буенча ярышка җыелды. Узган ел Әлмәт шәһәр судында 13 меңнән артык җинаять эше каралган, шул ук вакытта карарлар саны кимегән. Урсалыда йөк машинасы бердән-бер юлны каплый. Машина йөртүче текә-таудан менә алмыйча аска төшеп китә. Әлеге участокта проблемалар даими рәвештә булып тора. Тиз йөгерү һәм картаны уку я спортчылар өчен генә түгел, барлык катнашучылар өчен дә мөһим күнекмәләр. 30дан артык кеше шарлавыклы буаларда хәрби спорт ориентлашуы буенча ярышка җыелды. Бу гадәти йөгерү ярышлары түгел, катнашучылар үзләре маршрутны сайлый. Иң мөһиме барлык контроль нокталарны башкалардан тизрәк узу. Быелгы турнирны 2000 елның 1 марттагы истәлекле вакыйгага багышладылар. Военно-спортивное ориентирование, посвященное Бу хәрби спорт ориентлашуы 106-нчы полкның 6-нчы ротасы истәлегенә багышлана. Алар 90-нчы елларда ватаныбызны саклады. Шулай ук ярыш бөек җиңүнең 80 еллыгына багышлана. Ярыш барышында катнашучыларның маршруттан читкә тайпылмавын судьялар күзәтеп бара. Александр Фейрушин бу эштә яңа кеше түгел, ул нәтиҗәләрне 20 ел дәвамында бәяли. Это технический вид спорта, это знание. Бу техник спорт түрі, биредә топография, картаны белү мөһим, ул шактый катлаулы, шуңа күрә даими шөгыльләнергә кирәк. Яшьләр өчен кайбер әйберләрне аңлау авыррак. Оештыручылар ел сайын төрле дәрәҗәдәге турнирларны шарлавыклы буаларда үткәрәләр. Башлап җибәрүче һәм иң яшь катнашучылар өчен маршрут җиңелрәк, контроль нокталар әзрәк. Я давно уже Мин инде 5 ел буе туризм белән шөгыльләнәм. Миңа бик ошый. Картага карыйм да, кайсы якка йөгерергә кирәклеген шунда ук аңлыйм. Я уже давно хотел. Мин һәр вакыт карта буенча ориентлаша белә торган кеше булырга теләдем. Йөгерергә яратам. Бу спортта булар барысы да бергә кушыла. Шуңа күрә миңа туризм ошый. Ярышта балалар да, олылар да катнашты. Барлыгы 30дан артык кеше. Җинаять эшләре кимеде, аклау хөкемнәре юк. Узган ел Әлмәт шәһәр судында 13 меңнән артык эш каралган. Алар арасында урлау, юл йөрү кагыйдәләрен бозу, исерек килеш машина белән идарә итү, пенсионерларны һәм башка ышанучан кешеләрне алдау кебек очраклар бар. Шул ук вакытта җинаять эшләре буенча чыгарылган карарлар саны кимегән. Әлмәт шәһәр судында җинаять эшләре саны кимеде. Узган ел аларның саны 2023 ел белән чагыштырганда 66-га кимегән, әмма һәр эштә гаепләнүченең гаебе исбатланган. В 2024 году 2024 елда Әлмәт шәһәр суды тарафыннан бер генә аклау карары да чыгарылмады. Барлыгы 405 җинаять эше каралды. 2023 ел белән чагыштырганда наркотиклар буенча суд эшләре 7-гә арткан. Шул ук вакытта мошенниклык белән бәйле эшләр дә күбәйгән. Аларның саны 24-кә җиткән. Были осуждены к лишению свободы 180. 180 кеше ирегеннән мәхрүм ителде. Бу 2023 ел белән чагыштырганда 22-гә күбрәк. Төзәтү эшләренә 56 кеше җәлеп ителде. Бу да 10 кешегә күбрәк. Талгат Гаделшин шулай ук гариза биргәндә дәүләт пошлинасын түләүгә аерым игътибар бирде. Ул 300 мең сумнан 3 мең сумга кадәр арткан, аерылышу өчен хәзер 400 сум урынына 5 мең сум түләргә кирәк. Бәлки шуңа күрә аерылышу очраклары кимегәндер. Исерек хәлдә руль артына утыручылар саны да азайган, ләкин хәзер алар өчен җәза катгыйрак булырга мөмкин. Выделили отдельный, то есть блок. Исерек килеш машина йөрткән өчен аерым блок чыгардык. Хәзер бу административ хокук бузу түгел, җинаять эше булып санала. Хәзер Әлмәт шәһәр судында 13 судья эшли, һәр берсе 2024 елда 1000 меңнән артык эш караган.
Урсалы микрорайонында йөк машина йөртүчесе теке таудан менә алмыйча осқа төшеп китә. Әлеге участокта проблемалар даими рәвештә булып тора. Февраль башында монда ашыгыч ярдәм машинасы да күтәрелә алмый. Нәтиҗәдә авыру баланы машинага кадәр кулда күтәреп алып барырга туры килә. Йөк машинасы тауга күтәрелә алмый. Бәхеткә ул осқа шуып төшкәндә артында башка машиналар булмый. Әлеге хәл иртәнге сәгать 9-лар тирәсендә була. Бу вакытта Урсалы микрорайондагы яшәүчеләр шәһәргә эшкә юл тоткан була. Нәтиҗәдә йөк машинасы аркасында хәрәкәт ике яклап та тукталып тора. Ашыгучылар басудагы урау юл аша узарга тырышты, әмма ул юлны да беренче тапкырдан алып булмый. Урсалыда юллар проблемасы инде гадәти күренешкә әйләнеп бара. Ашыгыч ярдәм машинасы үтә алмау турында сюжеттан бер айда узмады. Ул чакта әни кеше үзенең авыру баласын табиблар машинасына кадәр 1 чакрым күтәреп бара. Иң начары биредә яшәүчеләр өчен бу юл бердән-бер юл. Урсалы халкы бу юлны тәртипкә китерүне сорап хөкүмәткә күп тапкырлар мөрәҗәгать иткән. Сентябрь аенда алар җавап ала. Тик ул өмет уятмый. Әлеге юл промысль юлы булып тора һәм Татнефть компаниясе балансында. Дөрестән дә юл өстәлеге норматив таләпләргә туры килми һәм ремонт таләп итә. Әмма муниципаль милек булмаган юлны ремонтлау өчен бюджет акчаларын куллану максатсыз финанс сарыф итү булып саналачак. Әлбәттә, соңгы ярты ел эчендә хәл үзгәргән дип өметләнеп, без яңа шәһәр хакимиятенең матбугат хезмәтенә мөрәҗәгать иттек, әмма алар бу тема буенча үз фикерләрен белдерүдән баш тарттылар. Йөк машинасы белән булган хәлгә килгәндә, аны автобетон смеситель ярдәмендә тартып чыгардылар. Сәгать 11-ләргә тоткарлык тулысынча бетерелде. 5 мартта Татарстанда хәбәр итү системалары тикшереләчәк. Бу хакта гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хәбәр итте. Татарстан халкын паникага бирелмәскә һәм тынычлык сакларга өндиләр. Шәһәр күлендә гадәти булмаган май чабу бәйрәме үтте. Берәүләр салкын һавада такмаклар җырлап һәм биеп җылынды, ә икенчеләре бозлы суга чумып чынықты. Красота! Бодрость! Тело и духа! Бәйрәмгә Алтын ук клубы агзалары да килде. Алар казаклар белән берлектә кунаклар өчен уктан ату буенча өстәханә оештырдылар. Главное подобрать по натяжению оптимальный лук. Иң мөһиме тартыш көче буенча уңайлы ук сайлау, ягъни мөмкин булганча максималь көч кую. Бәйрәм гадәттәгечә май чабу карашкысын яндыру йоласы белән тамамланды. Ышанулар буенча бу язның тизрәк килүен тәэмин итә. Газ плитәсен өйне җылыту өчен кулланырга ярамый. Фәхреддин урамы 14-нче йортта яшәүчеләр суык булганга газ плитәсен кабызып җылынырга карар кылганнар. Әмма нәтиҗәсе аянычлы була. Бөтен гаилә әгъзалары сөрем газыннан зыян күрә. Ирле хатынлы һәм аларның 4 яшьлек баласы. Алар үзләрен начар хис иткәч, ашыгыч медицина ярдәме бригадасын чакырганнар. Фатирны тикшерү вакытында ветканалда һәм төтен чыгаргычта ябык тәрәзәләр белән дә тарту булуын күрсәтте. Фатирны газ белән тәэмин итү металл бөке урнаштыру белән сүндерелгән. Шимбә көнне Санкт-Петербургның Динамо командасына каршы уен белән Нефтяникның беренче этаптагы соңгы өй сериясе башланды. Уен бик югары тизлектә башланды. Әлмәтлеләр көндәш капкасына бер-бер артлы һөҗүм иттеләр, әмма уңыш кунаклар ягында булды. 7 һәм 8 минутларда алар 2 алка кертте. Беренче тәнәфескә кадәр хуҗалар бер алканы кире кайтара алды. Күпчелектә Денис Комков түгел уйнады. Икенче периодта Денис Комков кабат капкага һөҗүм итә, ләкин Динамо капкачысы юл куймый, ә менә Кирилл Крутов уенның исәбен тигезли 2-2. Төп вакытның ахыры гаять киеренке уза. 53-нче минутта көндәшләр күпчелектән уңышлы файдаланып, яна алга чыгалар. Бераздан Нефтяник тайм-аут ала һәм капкачыны уенчыга алыштыралар. Семен Терехов 3-нче алканы кертеп, уенны овертаймга күчерә.
Ауыр булет сериясында да хәләткеч алка кертә. Шулай итеп, әлмәтлеләр 4-3 исәбе белән җиңү яулый. Үй матчлары сериясы Исканиева командасына каршы уен белән дәвам итәчәк. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.